Жеңерсіз деп ойлайсың ма? Біз ме? Әлбәттә жеңәбіз. Білесің келсе, мен ұймақта 5 топқыр қатнашқан кіші. Мин 6, шуңа күрә минем командам көчлерәк. Мин аны яхшы әзерләдем. Қарарбыз әлі. Алайса әйдә, командаларны шақырыйк. Қызлар! Қызлар, килегез әйдә! Тезірек! Басығыз әйдә, тез, әйдә. Әйдәгіз, командабызның исімі? Ә безнең команда? Олайса башлайбыз ма? Хәзер без беренче турны башлыйбыз. Оның исеме Лабиринт. Бу турда минем команда башлый, Азалия. Ә безнең командадан Ясминә. Азалия, син әзерме? Әйе. Алайса, әйдәгез. Әйдә, башладык. Азалия, давай, әфәрин, Азалия, әз генә калды, әйдә, тизрәк, Азалия. Ага, әз генә калды, әйдә. Дөрес түгел. Әйдә, Азалия, тизрәк, вакыт бар, әйдә. Әйдә, әз генә калды, әйдә, Азалия, әйдә, булдырасың, әфәрин. Әйдә. Әйдә, Азалия, әйдә, таудан төшәсең генә калды, әйдә, тизрәк. Әфәрин. Булдырдың. Киттек, әйдә. Ясминә, хәзер синең чират. Азалияның хатасын күрдеңме? Ала аннан төшмәйме? Син әзерме? Әйе. Алайса алга. Әйдә, Ясминә, тизрәк. Булдырасың, Ясминә, әйдә алга. Аха. Әйдә, тизрәк. Әйдә, Ясминә, булдырасың. Тизрәк, әйдә. Аха, алга. Әйдә, бераз тизрәк, Ясминә, булдырасың син. Аха, бераз гына калды, әйдә. Әкрен. Әйдә, тагын бераз калды. Әйдә, шуп төшәсең дә булды. Булдырдың, Ясминә. Әфәрин. Арладыңмы? Ардың. Біраз yol етіп ал. Біз жеңдік. Амелия, бу әле беренче генә тур иде. Алда безне тагын да кызыклырак турлар көтә. Икенче турны без сайлаган идек. Шуңа анда да җиңәчәкбез. Алайса, әйдәгез. Икенче турга күчик. Киттек. Әйдәгез. Хәзерге тур баскетбол. Кем төгәлрәк, җитезрәк булачак, шул җиңәчәк. 1, 2, 3, башлады. Әйдәгез. Дәроня. 1. Әйдә, әзгенә калган. Әйдә. Так, вакытында карыйм, Дәроня. Аха. Электринде берне, әйдә. Берне. Стоп! Булды, алмашынабыз. Башладык, әйдә. Аха. Берәү бар. Әйдә. Аха, безнең дә берәү бар. Ясминә, 2. Тагын әйдә. Вакыт әзгенә калды. Стоп! Алмашынабыз.
Başladık. Aha, bizning. Aha, bizning ikav kirdi. Vaqt qaraymiz. Ay, ozgina qolgan edi. Kir bitirga. Vaqt 1 3 2 1. Vaqt bitdi. Bo'ldi. Bu turda bizning komanda Karshinga turda birlikda sizniki 5 topqir. 5. Demak, sizga 1 ball, bizga ayib. Aydagiz oysa, turlarimizni davom etik. Kelasi turga ko'shamiz. Aydagiz. Kelasi tur shorlar deb ataladi. Kim ko'proq shorlarni shortlatashaq, shul jinguvchi. Bu turda biz jingdik. Yo'q, biz jingdik. Yo'q, biz jingdik. Olaysa biz ikkimiz de jinguvchi. Chunki shorlar uchun ballar bir tegiz. Olaysa, ayda kelasi turga ko'shik. Ketdik. Aydagiz. Do'stlar, siz xokkeyda molaylar g'ina o'ynaydi bo'laysizmi? Yo'q, shul qizlar da, bigroq da ayra xokkeyda. Qizlar shaybini topshiram, boshlag'iz. Aydagiz. Yasmina. Ayda o, shunaqmi? Bir ayda. Ne? Yasmina. Bravo kirdi. 1-ga 0. Devam etamiz. Devam etamiz. Yasmina. Ayda. Yasmina. Ayda bir. Yasmina. Aha, Ayda. Ayda. Qizlar ayaq. Ramina. Yasmina. Ayda. Ramina. Bir. Aydagiz. Hoppa. Yasmina. Ayda. Ayda. Ozgina qolgan edi. Matog'in riqot. Shunaqmi? Ayda. Ramina. Yasmina. Ramina. Ayda. Ramina. Ramina buldurasın ayda. Oy. Devam etamiz. Ayda Ramina. Ramina. Ayda Ramina. Olayda bulgalı. Ayda. Buldurasın Ramina ayda. Tag'in bir ayda. Aha, devam etamiz. Ayda Ramina. Bunda da so'qlan. Tag'in bir. Ramina. Tag'in aybatlab. Aha, Ramina. Aybatlab ayda. Aha, Ramina. Ayda bir aybatlab. Ramina. Bunda da qo'qlan. Ayda. Ayda Ramina.
Син монда да капсаң булай уйнарда. Мine. Әйдә. Әйдә, ул да тагын. Әйдә, Рәминә biraz. Аха, тагын. Әйдә, Рәминә. Buldu. Вакыт бетте. Безнең команда бу турда 1 гол кертте. Димәк, без җиңдек. Әйе! Бирегез бишләргә. Афәрин. Ояз, siz de җиңдегез, biz de җиңдек. Хәзер командаларның киләчәген без синең белән икебез беләчәкбез. Мин сине шәхсән батылга чакырам. Әйдә Лайса, тизрәк киләсе турга кушыйк. Киттек. Бүгенге уймак тапшыруында А3 командасы җиңде. Шулай ук бүген 3А командасы җиңде. Димәк, бүген дуслык җиңде? Шулай. Киләсе тапшыруда кем җиңәчәген? Киләсе тапшыруны карагач белерсез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! Дуслар, әгәр дә сезнең дә уймак тапшыруында катнашасыгыз килсә, безгә языгыз. Күңелле уеннар әле алда. Безнең социаль челтәрләргә язылыгыз һәм Шаян ТВны YouTube'дан да карарга онытмагыз.